Rayonda narkomaniyaga bəyli хәлнең торышы ничек, яшүсмерләр арасында яман гадәтләрне профилактикалау эше ничек оештырылган? Булар һәм башка мөһим мәсьәләләр турында наркоманиягә каршы комиссияның 30 июньдә узган утырышында сөйләштеләр. Зәй эчке эшләр бүлеге башлыгы урынбасары Эдуард Ефимов районда наркотикларга бәйле вәзгыять белән җыелышта катнашучыларны таныштырды. За истекший период 2022 года сотрудниками полиции по линии противодействия незаконного оборота наркотиков выявлено 8 наркопреступлений. Из них тяжких преступлений 3, небольшой тяжести 5. Так, по статье 228 УК РФ «Незаконное потребление, хранение, перевозка, изготовление, переработка наркотических средств» выявлено 6 преступлений. Яшьләр эшләре идарәсе башлыгы Айдар Кашапов җәйге чорда балаларның ял итү урыннарында наркотиклар һәм психотроп матдәләр куллануны кисәтү һәм аны таратуны профилактикалау эше турында чыгыш ясады. Шулай ук район үзәк дәваханәсенең табиб-наркологы Илфат Салиховка сүз бирелде. Утырышта катнашучылар бергәләшеп үсеп килүче яшь буынны әлеге заман афәтенә бирешмәү юлларын эзләделәр.